Ондай безобразие калдырып булмый. Ринат Гырячев яшәгән йортны быел төзекләндергәннәр. Тик беренче карашка монда капиталь ремонт ясалган дип әйтеп тә булмый, чөнки подъезд диварлары, идән, түшәмнәр яңартылмаган. Бу эшләр быелгы төзекләндерү планына бөтенләй кертелми. Су, отопление и канализация, электричество алыштырдылар. Төзүчеләр 15 июльдә эшне башлаган булган. Бер атна элек тәмамлаганнар. Хәзер подъездда менә шундый яңартылган су системасы, җылылык трубаларын да алыштырганнар. Монысыннан канәгать без диләр бирдә яшәүчеләр. Тик йорт бик иске булгач, озакка чыдар микән дип борчылалар. Дом у нас вообще в принципе разваливался. Безнең йорт ишелә башлаган иде. Кайбер фатир диварларында зур ярыклар барлыкка килгән иде. Минем аңлавымча, йортның нигезен ныгытмадылар, ә бу ремонт күпмегә җитәр. Тора бара, белербез инде. Непонятно, насколько вот хватит этого ремонта. Лобачевский урамындагы 12-нче йорт 19-нчы гасырда төзелгән. Мәдәни мирас һәйкәле булып санала. Берничә ел элек йортның фасады һәм түбәсе яңартылган була. Киләсе елга подъездлар да төзекләндерелер дип өметләнәләр. Гомумән алганда, быел Казанда 160 йорт капиталь ремонт программасына кертелгән. 57-сенең түбәсен, 55-сенең фасадын яңарталар. 76 йортта җылылык системасы алыштырыла. 44 йортта яңа лифт куела. 6-сында газ челтәрләре яңартыла. Эшне тапшырганда анда яшәүчеләр фикеренә дә кулак салырга куша. Мэр Илсур Метшин. На сегодняшний день очень важно. Бүген иң мөһиме эшне вакытында төгәлләү, йортны кулланышка тапшыру турындагы актларны теркәү. Район җитәкчеләренең бу эшне контрольгә алуларын сорыйм. Йорт буенча җаваплы кешеләрнең, фатирларда яшәүчеләрнең фикерен исәпкә алырга кирәк. Быел программа үтәлешенә бәяне беренче чиратта алар куя. Ни әйтерләр, көтәбез. Будем ждать обратной реакции. Узган елларда капиталь ремонт барышында зур җитешсезлекләр булды. Казандагы берничә йортның түбәсе сүтелеп, озак вакыт ябылмыйча торды. Фатирларга су үтте, хуҗаларның милкенә зыян килде. Быел контрольне көчәйткәннәр һәм мондый хәлләр күзәтелмәде диләр. Шулай да кайбер объектларда подрядчы оешмаларны алыштырырга туры килгән, кайберләренә кисәтү ясаганнар. И замена происходит подрядчиков, и дополнительные силы какие-то приходится привлекать. Подрядчы оешмаларны алыштырырга, ярдәмгә өстәмә оешмаларны җәлеп итәргә туры килде. Бу төзелеш базарындагы бәяләрнең тотрыксыз булуы белән бәйле. Икенче яктан, төзелеш оешмалары үз көчләрен тиешенчә бәяләп бетермичә эшкә алыналар да, аннары кешеләре җитми, материаллары тиешле күләмдә сатып алынмаган була, эшне ярты юлда калдыралар. Быел Казанда 160 йорт капиталь ремонт программасына кергән. 111-дә эшне тәмамлаганнар. Калганнарында төзелеш эшләрен 30 октябрьгә төгәлләргә тиешләр. Киләсе 3 елда башкалада 527 йорт капиталь төзекләндерү планына керергә тиеш. 2023 елда 194 йорт яңарачак. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.